13 гыйнварда Россия матбугаты көне уңайыннан район башлыгы Разиф Кәримов район масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләре белән очрашты һәм журналистларны һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Район тормышын масса күләм мәгълүмат чараларыннан башка күз аллап булмый. Һәр вакыйга, һәр эшчәнлек, кисәтү чаралары турында мәгълүматны тарату нәкъ менә газета, радио, телевидение, социаль челтәрдә эшләүчеләр җаваплылыгында. Очрашу уртак эшчәнлек мәсьәләләре турында фикерләшеп үтте. Участие в контакте с населением. Хакимият белән халык арасында контакт элемтәне тәэмин итүегезгә рәхмәтлемен. Элек-электән масса күләм мәгълүмат чаралары элемтә бүлеге белән аңлашып эшлибез. Уңышлар сезгә, алга таба да шулай оператив эшләп, халыкны яңалыклар белән тәэмин итеп торыгыз, диде Разиф Кәримов. Зәинформ оешмасы җитәкчесе Гөлнара Фияфанова Зәй офыклары, Новый Зай газетлары үткәненә күзәтү ясады. Агымдагы елда газета, телевидение хезмәткәрләре алып баргачак эшчәнлекне бәян итте. Тулысынча үзгәрүе, уңайлыкларның күп булуы турында без инде халык белән күп аралашкач, кешеләрдән хатлар да килә бу турыда, шалтыратулар да була. Үзгәрешләргә кешеләр төптән уйлаганда вакыт-тиектәге ризасызлыклар була инде ул. Кешеләр канәгать. Bütün газета укучыларыбыз исеменнән бу эшләрнең башында торуыгыз өчен зур рәхмәт. Сөйләшүләр барышында Новый Зай газетасы баш редакторы Роза Илалетдинова иң яхшы журналистны билгеләү буенча махсус премия булдыру тәкъдиме белән чыкты. Зәй офыклары газетасы баш редакторы Энҗе Әгъләмова халык тарафыннан сорау иң күп булган торак коммуналь хуҗалыгы темасын активлаштыру өчен мәгълүмат алу чыганагы булдыру мөһимлеген ассызыклады. Соңыннан Разиф Кәримов Гөлнара Фияфановага Зәй информ коллективының барлык хезмәткәрләренә тырыш хезмәтләре, төгәл мәгълүмат җиткерүләре, актив гражданлык позициясе өчен рәхмәт каты тапшырды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.